قال عليه الصلاة والسلام اتقوا الله وصلوا أرحامكم. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytты, нәрсә иде? Туганлык җепләрен үзмәгез иде. Туганлык җепләрен ныгытыгыз. Ныгытыгыз иде. Чөнки кем туганлык җебен үссә, бу аңа гөнаһ булып язылачак. Һәм Аллаһ Тәгалә аны азапка салачак. Һәм бу гөнаһ өчен Аллаһ Тәгалә бу дөньяда инде аңа азабын җибәрергә мөмкин. Бу дөньяда инде азабын җибәрергә мөмкин. Шуңа күрә кеше туганлык җебен ныгытуга, туганлык җебен үзүдән куркырга тиеш. Туганлык җебен үзүдән куркырга тиеш һәм туганнар белән аралашуны, туганлык җебен ныгытуда тырышырга тиеш. Һәм әйттек, Аллаһ Тәгалә туганлык җебен үзгән өчен инде бу дөньяда газабын җибәрергә мөмкин. Һәм бу ике гөнаһ бар. Аллаһ Тәгалә бу дөньяда инде алар өчен шушы ике гөнаһ өчен газабын җибәрергә мөмкин. Нинди гөнаһ ул? Беренчесе туганлык җебен үзү, икенчесе зулымлык. Кайчан син кешегә, кемгә дә булса зулымлык эшлисең. Һәм әгәр дә бу ике гөнаһны берсен кеше эшләсә, Аллаһ Тәгалә инде бу дөньяда нәрсә? Аңа газабын җибәрергә мөмкин. Аңа газабын җибәрергә мөмкин. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез безне туганлык җебен ныгытырга чакырды.